Өфілі башқұрт тілі оқытушыларының икенсе бітірі сессиясы өті. Хаумығығыз эфирда интервью студияла Гүлсиме Эштанова. Программабыздың қонағы Башқұртстан Республикаға Мағариф һәм фән министрлығының Милли Мағариф идаралығы бүлігі тәксігі Розалия Софиулина. Хаумығығыз. Хейрлі күн. Розалия Рысқовна, шулай айтып, икенсеге съезд Өфілі гейла өті һәм онда Ресейдің қай төбектерінен башқұрт тілі мәдәбиеті оқытушыларын көтәһәгез. Бүгінгі күнде Ресейдің көп күні төбектерінде башқұрт тілі оқытыла. Онға яқын төбектен біздің вәкілдерді көтәбіз оқытушыларды. Әлбетте бұл милләт іштері біз көпләп ешеген күрші өлкәләр. Селәбі, Оренбур, Қорған, Хамар, Харытау төйтәді, Свердлов өлкәләре. Шулай Хмауынан көтәбіз өтебіздің. Қатта Қазақстандан һәм Түрік Республикасында башқұрт тілін оқытқан оқытушылар, педагогтар боласы. Бұл демәк бітір әсегіне түгіл халық ара съезд әйтергені мөмкин. Һәм бұна бұл съезд тәугі 2019 елда өткейін, ике съезд арасында болған башқарылған іштерге біраз көз ташлап өтейік әлі. Немелер атқарылды, немелер бәлки әлгі вақытта хаманда эш үстінделер. Тәугі съездің ислем лозунгы башқұрт тілін үйрәнү, башқұрт тілін оқыты ол модалы боларға тиеш. Атқаралдық мы бұл борыста әлі бүгінде оның үстінде эшләйбез. Шундай модалы булырга тиеш, аңлайышлы, еңел, бөтә әле өйрәнергә теләгән тел булырга тиеш дип республика башлыгы Радиф Фәритулла ул вакытта башлагайны. Әйтергә кирәк, съезд ул безнең кор битендә, безнең укытучыларның гомумән әйткәндә башкорт теле, башкорт әдәбияты мәсьәләләре белән шөгыльләнгән педагогтарның йылышу, фикер, ортаклашу төбәтәгендә ниндидер карарлар кабул итү мәйданчыгы битендә. Ул яктан караганда 19 ел безнең тәүге съезд булды. Ул аслында бик тарихи вакыйгаларның бере булды. Чөнки ул тәүге тапкыр 7 елга бер төбәтәгендә. Һәм әлбәттә съезд ул ел һайын булмагалы төбәтәгендә 5-6 елга бер тапкыр үткәрелә торган, даими үткәрелә торган сараларның бере. Һәм оның арасында әлбәттә безнең форумнарда булды. Ләкин тәүге съезд менә бүгенге съезд араһын карасак, һуңгы үткән 6 ел төбәтәгендә 19-дан бері 6 ел төбәтендә шул тәүге съездда кабул иткән күп карарлар безнең ошо 5-6 ел эчендә башкарган эшләрнең нигезе булып тора. Зур гына резолюция кабул ителде. Әлбәттә, ул теге зур шундай тәүге һөйләшә торган ниндидер карарлар кабул итә торган ем булгас, укытучылар да, директорлар да, җитәкчеләр дә ул вакытта күп кенә безнең милли сәясәттең төбәтәгендә тел сәясәтенең нигезен билдәләгән карарларны кабул иттек бит инде. Һәм атап әйткәндә, мәсәлән, съезды башлаган вакытта 19 елда безнең Мәгариф министрлыгында милли мәгариф дәресләрен нәшер итү һәм төбәктәр хезмәттәшлек бүлеге генә бар инде. Ошо вакытында 19 елда милли мәгариф идаралыгы барлыкка килде. Чөнки тәкъсиллектән башланды. Съездың хөдәмтә дип әйтергә мөмкин идаралыкта. Әлбәттә, шуннан һуң методик яктан модалы булырга тиеш, еңел аңлаешлы тел булган дигәс, ул әлбәттә укытуның йөкмәт киһенә кагылышлы карарлар күп кенә кабул ителде һәм уларның бере методик яктан укытучыларга ярдәм итү яһәтеннән ресурс үтәк булдырылды Мәгарифтә үстерү институтында һәм ондагы безнең белгечләр төбәтәгендә ошо елда башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгечләре белән берлектә шулай бик күп матур гына методик кулланмалар, программалар эшләнәләр, мобиль кушымталар, интерактив ресурслар эшләделәр, әүдем эш алып бардылар. Димәк, бер түгел ике ошондай оешма төбәтәк бер ресурсы да, икенчесе милли мәгариф идаралыгы, икеһе съезд хөдәмтәһе. Съезд хөдәмтәһе дип әйтеп китәргә мөмкин. Һәм шул ук вакытта безнең мәгарифтә алга алып баручы төп укытучы һәм җитәкчеләр бит инде. Менә бу яктан караганда да шулай 19 елда безнең башкорт теле һәм башка туган телләр укытучыларының ассоциациясы барлыкка килде. Бу юридик яктан оешкан, теркәлгән оешма һәм 22 елда безнең Башкортстанның милли мәктәпләре директорлары ассоциациясе барлыкка килде. Һәм улар да шулай ук менә быелгы елда юридик яктан теркәлеп үткән махсус рәвештә төзелгән оешма дип әйтергә. Һәм әлбәттә менә бу башкарган эштә төбәтәгендә укыту ягынан да, үзгәрешләр индерү ягынан да, җитәкчелек итү ягынан да төбәтәк үзебезнең шул беренче съездда кабул иткән карарлар тормышка ашыру яһәтеннән бик зур ярдәм булып торды төбәтәк. Шулай ук ул вакытта исләгәннәр республика башлыгы Радиф Фәритулла полингвал мәктәпләр турында игълан итте бит инде. Бүгенге көндә бит полингвал белем бирү буенча мәктәпләр һәм балалар баксалары асу буенча алдынгы урыннарда тора бит Рәсәйдә. Ошо елларында 9 мәктәп асылды бит инде. Быелгы елда тагы 3 мәктәп асылды. Күдүгендә 3 балалар баксаһы 94 төркем барлыкка килде полингвал төркемнәр.
Һәм был инде сынапта милли мәктәптең, милли мәгарифтең бер заманса төрө бит, дүртенче полингваль белем бирү. Сынапта полилингваль һәм туган телдәр укыту Әлбиттә, арасында уларның инде нигезен- бәйләнеш бар һымак карамакка. Күптәр шулай дип кабул итә, ләкин полингваль белем бирү ул берничә телле икәнен аңлата. Безнең республика бит күп милләтле халык. Бездә элек-электән түгәндә бик күп телләр өйрәнелде. Һәм шул яктан караганда ла хәтта авылда яшәгән һәрбер кешегә лә иң кәмендә дигәндә 2 телде беләбез. Бу инде билингваль дигәндә аңлата бит инде. Бүгенге көндә мәгариф системасында өйрәнелгән күп теллелекте итеп калһаң, әлбәттә безнең йерлек полингваль белем бирүгә бар иде. Һәм аны инде без заманса кимәлгә күтәреп, уга яңа юкмәткә һалып, заманса уку алымнарын индереп, матур мына дигән заманса яһазландырылган мәктәпләр булдырып, әлбәттә ошо полингваль мәктәпкә ул ата-әсәләр ягынан да укытырга теләктәре булган ата-әсәләр дә күп бит инде, кала ерлегендә генә алайык. Һәм шул яктан менә туган телләрне яңа бер баскычка күтәрүдә бик мөһим сараларның бере. Һез беләсегез, 2 ел элек без халыкара форумда үткәрдек бит инде полингваль белем бирү буенча. Бүгенге көндә Россия мәгарифе министрлыгы тарафынан һәм федераль институт тарафынан туган телләр буенча Россиядә полингваль белем бирү турында концепция эшләнә. Без безнең ундай концепцияны 20 елда ук кабул иттек. Һәм бәлли хәтта Безнең концепцияга нигезләрен дип әйтә алабызмы? Мөмкин, улай дип әйтергә. Һәм менә бу икенче съездның бер майдансыгында тап билингваль һәм полингваль белем бирү буенча шулай майдансык эшләсәк, һәм аның эшендә безнең республиканың һәм күрше төбәкләрдән, башка төбәкләрдән килгән махсус шул майдансыкка дип килгән белгечләр дә булачак. Һәм бuna концепция дигәс тагы ла бер концепция турында һүз албарга кирәктер, чөнки Рәсәйдә милли телләр сәясәте концепциясы булдырылды, Башкортстанда. Былтыргы елда, 24 елда июнендә Россия Федерациясының хөкүмәте тарафынан расланды ул. Рәсәйдә дәүләт тел сәясәте турында концепция кабул ителде. Һәм унда инде бүгенге көндә мәгариф министрлыгы төтәгендә Рәсәйнең һәм югары белем министрлыклары, гомумән федераль идаралык органнары тарафынан һәм дәүләт думаһы тарафынан менә уның юл картасы төзелә. Эш планы төтәгендә безнең бик кенә матур тәкъдимнәр ибәдек. Һәм шул ук вакытта ошо карар буенча, распоряжение буенча һәрбер төбәктә шулай ук тел сәясәтенә кагылышлы үзләренең региональ төбәк документлары кабул ителергә тиеш. Бездә дә республика башлыгының карары буенча норматив документы буенча эш төркеме булдырылды. Уны Азат Шамил Бадранов итәкләй. Онда шулай ук мәгариф, мәдәният, киң мәгълүмат саралары, фән өлкәләреннән булган белгечләр бул төркемгә инде. Һәм бездә үзебезнең ошо концепцияны әзерләү өстендәбез. Һәм әлбәттә тел сәясәтенә кагылышлы икән, ул бит милли мәгариф форумнарында үз ала. Әлбәттә съездның бер майдансыгында бездә шулай ук ошо тел сәясәте өлкәһенә кагылышлы стратегик сессия үткәрәсәкбез, оештырасакбыз. Һәм уның эшендә инде республиканың һәрбер районыннан һәм калаһыннан төтәгән муниципаль берәмлекләрдән килгән вәкилләр, җитәкчеләр катнаша. Бу инде муниципаль хөкүмәт башлыгы урынбасарлары һәм мәгариф бүлектәре һәм идаралык җитәкчеләре. Шулай ук бу стратегик сессиялар башка безнең министрлыклардан төтәгәндә, мәсәлән, күрше өлкәннән Татарстаннан киләсәкләр, Удмуртиянан киләсәкләр, Суаш республиканың килергә иналар, 6 айдар дур кызыксыну белдерделәр. Һәм әлбәттә Мәскәүдән безнең вәкилләр була. Улар барыһы ла җитәкчелек даирәһендә эшләгән белгечләр төтәгәндә ошо стратегик сессиялар безнең җитәкчеләр белән бергә үзләренең тәкъдимнәрен индереп, ошо тәҗрибә уртаклашып төтәгәндә бу безнең үзебезнең эшедә торган концепцияның нигезенә үз өлешен индерде дип ышанабыз. Әле башка бына һәм ханап сыккан төбәкләрдә ул концепция булдырылганмы әле? Юк. Әле ундай концепция Рәсәйдә берәү генә, дүртенче ул Рәсәйдә бик одактылар кабул ителгән норматив документ битендә. Әйтергә кирәк, уның буга тикенге булган документларга караганда бик күп кенә аңгаяктары бар. Әйтеп киткәндә, мәсәлән, мисалга килтергәндә төбәгендә туган телдә укыту мәсьәләсе беренче тапкыр федераль кимәлдә күтәрелә. Буга тикен законда була торганы, һәрбер гражданин төбәгендә үзенең телендә белем алырга хукуклы дигән. Уны нисегрәк тормышка ашыру норматив документларда юк. Менә бу җәһәттән инде безнең өчен уның аңгаягын шунда ла күрәбез. Тагы ла бер мөһим өлеше уның сит төбәкләрдән һәм сит илләрдән төбәгендә күсеп килгән мигрантлар тәвәлләтендә. Улар нисек итеп Рәсәйдә, гомумән безнең шулай ук төбәктә адаптация үтәләр, бергеп китә алалармы, уку процессына яраклашалармы, үзләренең урын табалармы? Менә бу концепциялар шуга ла урын нык кына бирелә. Шулай ук телләрнең нигезенә төбәгендә худлык эшенә
әдәби телдің нормаларына кагылышлы был фәнни яктан һәм методик яктан караганда бик күп пунктлар бар. Гомумән әйткәндә, был концепцияны ныклап анализлап, ысынлап та үҙебеҙҙең менә ул бит бөтә Рәсәй күҙеңдә тыла, Рәсәй бит беҙҙең ҙур ил, күпме төбәктәр бар, һәр бер төбәктең үҙенең үзсәнлеге бар, һәр бер ерҙә төрлөсә телдәр өйрәнелә. Рәсәй мәгариф системаһында мәсәлән 76 тел туган тел булараҡ өйрәнелә, беҙҙә 13 тел битендә, ысынлап та ул бик күп һам битендә, һәм һәр бер тел артында ул халык тора битендә. Әлеге көндә әйтергә кәрәк, Рәсәй ил башлығының ҡарары буйынса тип әйтәйендә стандарттарға ла үҙгәрештәр индерелеп ята. Һәм хәҙерге ваҡытта телдәр беҙҙең туған тел түгел, Рәсәй халҡы теле тип аталасаҡ. Был бәхәс тә тудырып алғайны шикелле социаль селтәрҙәрҙә. Бәхәс тә тудырып алды. Был инде стандарттарға ҡағылышлы. Әлеге ваҡытта менә уның проекты Мәғариф министрлығының сайтында баҫтырылған. Әле раҫланмаған тип әйтәйендә, бында инде фекерҙәрҙе шулай ҡабул итергә мөмкин. Шулай итеп, 12-13 майда Өфө бөтә Рәсәйҙән, хатта сит илдәрҙән дә башҡорт теле әҙәбиәте уҡытыусыларын ҡабул итә. Тағы ниндәй фекер алышы майҙансыҡтарын күҙегендә тотаһығыҙ әйтергеҙ? Эйе, уҡыу йылларҙағы бит инде шуға теге оҙаҡлап үткәреү мөмкинлеге юҡ. Беҙ бер көнсендә берҙәм генә, берәгәйле генә эшләргә янабыҙ һәм параллель рәүештә 9 майҙансыҡ эшләйәсәк. Әлбиттә, балалар баҡсаларына ҙур иғтибар бүленәсәк. Беләһегеҙ, республика башлығы Радиф Фәритовичтың да һуңғы ваҡытта етәкселектең дә, хөкүмәттең дә күтәргән төп һорауҙарының береһе бит инде. Сөнки туған телде өйрәнеү ул ғаиләнән башланып, мәктәпкә тиклем балалар баҡсаһында ла уға ҙур гына иғтибар бирелергә тейеш. Был әле беҙҙең эшенә торған өлкәләрҙең береһе. Әлбиттә, ниндәйҙер кимәлдә беҙҙең эшләгән эштәребеҙ дә байтаҡ, ләкин был беҙ барыһын да үтәнек итеп тыныслана торған өлкә түгел әле дип әйтмәксемен. Беҙ инде Өфөнөң 308-нсе башҡорт балалар баҡсаһына барырға янабыҙ. Ул бик алдынғы эшләгән, матур итеп 12 төркөмдә башҡорт балаларын башҡортса өйрәткән матур балалар баҡсаһының береһе. Унда инде беҙҙең республиканың һәм шулай күрше төбәктәрҙә лә бик күп балалар баҡсаларында эшләгән тәрбиәселәр һәм етәкселәр, мөдирҙәр киләсәк. Беҙ уларҙы унда йыябыҙ. Башҡорт теле уҡытыусыларына ҡағылышы 2 майҙансыҡты күҙеңдә табыҙ. Улар береһе беҙҙең Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филология, шәркәт һәм журналистика факультетында буласаҡ Гөлфәр Ариф-ҡыҙы Абдуллина һәм беҙҙең ресурс үҙәк менән бергә үткәрелә. Икенсеһе инде кампуста заманса башҡорт телендә цифрлаштырыу тураһында, медиа ресурстар тураһында, этноблогерҙар тураһында һөйләшеү барасаҡ тип әйтәйендә. Был әлеге лә баяғы башҡорт телендә һөйләшеү модалы булырға тейеш дигән лозунгтың дауамы булып тора. Шулай бит. Бик үҙенсәлекле яңы бер секция бар. Беҙ уны тәүге тапҡыр эшләйбеҙ. Был йәш уҡытыусыларҙың айырым секцияһы буласаҡ. 5 йылға тиклем менә әле мәктәпкә аяҡ баҫып, саҡ эшләп йөрөгән, үҙенең урын тапҡан. Ғөмүмән әйткәндә, бөгөнгө көндә кадрҙарҙың өлкәнәйеү дигән проблемаһы бар бит. Йәштәр килмәй мәғариф системаһына барабыҙ. Менә башҡорт теленә беҙ шуға айырым майҙансыҡ булдырып, уны Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының технопаркында үткәрергә янабыҙ. Йәғни Өфөнөң иң төп майҙансыҡтарында съездың төрлө форумдары үткәрелә. Съездға уңышлы эш теләйбеҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Мәғариф һәм фән министрлығының Милли мәғариф идаралығы бүлек етәксеһе Розалия Сафиуллина мәһләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.